Bunu oturga yorayım mı? Dostlar, mənə sizə tabışmaq. Eytigiz elə, tatarlarını bütün dünyaya tanıtqan şəxs ol kim? Əlbəttə, indi başqa ən birinci bulub Abdullah Toqay ismi kilə. Şuna görə özümüzün Eydə Gittik proyektində biz şuşa məşhur şagirimizin ismin yürütkən rayonunu da ixtibardan çitdə qaldıra almadıq. Şulay ettirib biz bugün Toqay rayonunda. Həm indi bizning birinci nöqta neydi deb bilirsiniz? Əlbəttə, İlham Şakirovның tuğan oğlu Яңа Бүләк. Sizədirmi? Eyləgiz, gittik. Onun enisi Nuriyesmi, hem edisi Rimmettin. Ana bizden kitaplardan da okuyup bilemezsin indi. Edisi Timirçi bulgan, edisi Galip Kalkuşu bulgan. Nasıl mı öyle albümünden fotoğrafyalar. İlham abinin en birinci fotoğrafyası onun bizim Яңа Бүләк mektebinde okuganda 7. klasta düşkün fotoğrafyasının yanında o şu nokta oturar. Bizim Роза Поякова var mı? Boy bilip oğlunda yaşıyor onun klastaşı. Balganların bir bilmiyoruz indi falan. Bu okutuşlarını biz bilerik mi? İlinler böyle sırası Fauziya Pavla Vasily Ivanoviç okutuşlar. Mesela şaheresi. Onun indi 8 bulunma kartı bizim Damir var ya sorman o indi yaşıyor oğlu Dimitri'nin oğlu yaşıyor Damir var ya ona tarihi fakatlarga negizlendirilmişti. Mine filmning İlham abinin sulaşı. Onun indi bir şəxsi arxivindən da evirlə bir küp yox. Nəliyanına şuşa kostümünü son vaxtda kiyən onun qoravuşusu İlham Vəliyev bir deymi? O tapşırdı mene şu konsert vaxtında 19 sentyabr. Şu vaxtda mene Sorman Yoktaşlar Cəmiyyəti жетекçisi Алмаз Ишмуратов jirşi olarak biləsizdir sizlərə. Ol mene şuşunday нәрсе деп әйтергә инде ул хәйкәлне безгә бүләк итте, бюстны бүләк итте инде. Киләчәктә бу зур хәйкәл булып булачак дигән макет дигән макеты гына инде бу киләчәктә Чаллы урамындамы или үзебезнең нидәме авылыбыз территориясендә булырмы, кайда булса шундый хәйкәл İlham abi indi benim etiğim bilen dus bolganга da men şulay yakın itemdir belki. Çünkü onlar yaştan birge mina biskenler. Yaştan birge şalatalar urganlar munçalarda. Yaştan koyadır varıp belki nerselerdir olup da koytkanlardır. İlki vakitte onlar tabaskan vakitlarında söyleydi ol. Ansın da hazır söylerge bular. İlham abi ansın söylemedi irgen bular yüzümün daptırsa. Maturite bilen ansın tege ormanlarga borganda
лесниклар куганга, лесникларга жырлар чыгарганнар. Шушы лесникларга кошуларына чыгып жырларын жырлаганнар. Илхам абый әйтә, син моны каян таптың безнең яшәк сүз белән, син әйбәтен җырлыйсың дип бер вакытны мин шул жырларны җырлаганнан соң. Шуңа инде менә biz әйтәбез, үзебезнең курбанлык илхамыбыз бар. Илхам китте, ләкин илхам калды җырлар белән, илхам калды халкыбыз күңелендә. Siz aytdingiz, jırlar, listniklar turunda bizge de jırlar ko'rsatdingiz. Hazır sözlerle. Мен Илхам абыйның менә шушы ачкан вакытта, музейның зданиесен ачкан вакытта бер шигырь язган идем Илхам абыйга. Шунда инде ул җырларны да керткән идем. Кара мыйыгыңны ник әйбәтләп кырмыйсың? Үзең урман каравылчысы нигә иртә тормыйсың? Кара мыйык атын җигә, аннан-моннан атлатып, киселгән төпләрне күргәч карап тора шаккатып. Калган үзе җырларга ярамый. Dostlar, яңа гына без менә шушы Илхам Шакировның иҗат йортында булдык. Ул 2011 елдан бирле иҗат йорты буларак эшләсә, хәзерге вакытта аңа музей статусы бирергә әзерләнәләр. Әзерләнәләр дип әйтүдә дөрес булмас. Бик тә көтәләр шушы статус бирелгәнне. Чөнки әлеге статус бирелгәч, монда бик күп башка түгәрәкләрдә эшли башлар дип өметләнәләр. Фольклор, җыр, бию ансамбльләрен булдыру өчен менә дигән мөмкинлек. Biz менә Илхам чишмәсенә килдек. Һаман да яңа бүлектә. Һәм инде күргәле монда нинди матур табигать, аның исләре, хикмәт матур. Безгә бүген бәхет булмайды, шундый матур җырлар, һава торышы. Дуслар, менә без яңа гына Тукай районының тагын бер авылы Тиләнче тамакка килдек. Бу инде юкка гына без бу авылда түгел, менә күрәсез монда биналар. Бу биналар заманында Минзәлә һәм Уфа губерналарында иң танылган сәүдәгәрләр, Хәлфиннәр гаиләсенең төп утары булганнар. Хәзер без анда барабыз, безгә тулырак мәгълүмат бирәчәкләр. Безнең инде мәктәбебез гади генә түгел. Аның инде биналары дөнья күләм абруйлы, күренекле шәхесләрнең рухы белән сугарылган. Әлеге шәхесләр инде бер туган хәлфиннәр. Алар хәлфиннәр фамилиясын 18-нче гасырда йөртә башлыйлар. Бу нәселнең башында инде Сәгыйть хәлфин торган. Сәгыйть хәлфин инде без Казанның татар гимназиясының беренче татар мөгаллиме. Шулай ук инде Рәсәй күләмендә беренче татар телендә 2 томлык сүзлек һәм татар әлифбасын төзүче буларак беләбез. Аның инде бу эшен улы Исхак хәлфин дәвам итә. Исхак хәлфиннең икенче улы Садык хәлфин башка туганнарыннан аермалы буларак үзен инде хуҗалык эшендә зур оештыручы буларак таныткан. Бүгенге телдә инде без аны эшмәкәр дип атар идек. Ул инде Минзәлә ярминкәләренә берничә тапкыр килгән була һәм анда инде шушы тирәдә, шушы якларда үзенең хезмәтен җәелдереп җибәрү хыялы барлыкка килә һәм инде ул үзенең хыялын тормышка ашыра. 1880 елда ул үзенең туганы Габдрахман һәм гаиләләре белән шушы Тиләнче тамак авылына килеп төпләнәләр. Монда килгәндә аларның бик зур байлыклары булмый. Садык хәлфиннең 3 улы Биклән сәүдәгәре Хаматшаның кызларына өйләнәләр. Хаматша исә үзенең 3 кызына 33,000 сум күләмендә мирас калдырып киткән була.
Һәм инде шушы мирас белән алар үзләренең зур сәүдә эшләрен башлап җибәрәләр. Алар инде сәүдәгәрлек белән генә шөгыльләнмиләр, шулай ук игенчелек белән дә шөгыльләнәләр. Менә бу Теләнчетамак авылын төзекләндерүгә бик зур өлеш кертәләр. Алар инде төзекләндереп кенә калмыйлар, хәтта халыкның аңң белем дәрәҗәсен үстерүгә дә үзләренең зур өлешләрен кертәләр. Садык Хәлфин иң беренчеләрдән булып, авылда ятим балалар өчен балалар йорты төзетә. Аның улы Зариф Хәлфин 2 мәчет, Шакир Хәлфин исә Таш мәчет һәм ир һәм кыз балалар өчен мәдрәсәләр төзетә. Гомумән алар авыл халкы өчен бик зур файда китерәләр инде. Алар үзләренең еллык керемнәренең 40тан 1-ен халыкка зәкат итеп тараталар. Һәм инде бәйрәмнәр саен ярлыларга, мохтаҗларга бик зур бүләкләр таратып, һәр вакыт димәк ярдәм итеп яшиләр. 1916 елда хәтта Шакир Хәлфин Бөгелмәдән Чаллыга тимер юл төзү өчен Николай патшадан рөхсәт алган була. Ләкин 1917 елгы инкыйлаб аларның бөтен хыялларын юкка чыгара. Аларга дөрес авыл халкы бер вакытта да начарлык эшләми, шушы инкыйлаб вакытында да авыл халкы аларны тынычлыкта калдыра, ләкин инде Совет хөкүмәте аларны бик нык эзәрлекли. Шуңа күрә инде алар авылдан чыгып качарга мәҗбүр булалар. Менә безнең алда инде Хәлфиннәрнең 1906-1910 еллар аралыгында үзләре өчен җиткерелгән биналары, йортлары, аларның инде бу зданияларында үзләре һәм балалары яши инде, өске катларында, аскы этажда җир асты каты дип аталган була инде, чөнки ул йортлар җир астына кергән. Анда инде аларның хезмәтчеләре яшәгән. Менә бу урта зданиядә инде аларның сәүдә үзәкләре, сәүдә конторалары булган. Анда алар бөтен икътисади мәсьәләләрне шушында хәл иткәннәр инде. Бу биналар инде барокко элементлары кертеп, бик матур итеп төзелә. Монда инде бернинди механизмда керми, барсы да кул көче белән эшләнә. Инде бөтен кирәк-ярак төзү материалларын инде атлар белән ташыйлар. Бу утарда бик күп күренекле шәхесләр кунак була. Менә мәсәлән Гаяз Исхакый монда кунак булып киткән һәм үзенең ул алдым бирдем дигән пьесасын иҗат итә. Монда кунак булып киткәннән соң менә бу пьесада инде Хәлфиннәрнең 1906 елдагы шушы утардагы тормышы сүрәтләнгән. Исәнмесез? Мәдәният йорты кайсы төрле булсын? Итеп киттегез әле белән. Шундай да сабып шунда булсын. Dostlar, biz Telәнчетамактан чыктык һәм киттек Абдул дигән авылга. Алар берсеннән якын урнашканнар. Монда инде безгә бик шәп музей вәгъдә иттеләр, күрсәтергә. Заманча диләр. Безнең Тукай районында иҗтимагый шартларда ачылган афганчы ветераннар, активистлар тарафыннан ачылган хәрби дан музей инде эшләп килә. Ул инде аңа инде безнең 2009 елда нигез салынган иде. Бүгенге көндә аның ачылуына 10 ел тулды. Ул инде безнең бик иштәлекле хәрби юнәлештәге музей. Biz indi үзебезнең бу музейның эштәлеге белән, аның экспонатлары белән горурланабыз. Безнең инде монда Афганистаннан кайткан җир, аннары
чечек, пулик кебек экспонатлар безнең горурлыгыбыз. Шулай ук инде безнең солдатларның киемнәре, монда гади солдаттан башлап полковникка чаклы генералларның да киемнәре бездә саклана. Безнең өчен инде алар бик кадерле, аларның һәрберсе үзе бик кызыклы язмышлар. Теге ни өчен? Бу башын тимердән ясап куйдылар. Шулай булып күренсен өчен инде. Ни өчен? Корпус осколочный. Biz 2016 елда проект белән Мәдәният министрлыгының грант конкурсында катнашкан идек. Һәм без наследники победителей дигән проект белән җиңү яуладык 230 мең белән. Һәм шушыңа электронный тир сатып алдык. Әле безнең урнаштырылып бетерелмәгән ул. Менә шушы куланы тотып карый алмауны атып карарга мөмкинлек бирә торган. Менә шушы проектны без инде бик кулай әйбер дибез, чөнки без аны инде эшләп карадык бу әйберне. Ул балаларга бик интересный. Монсы немец Егерме алты сутка гына җир шарында тынычлык булган. Бу бит инде бөтенләй теге нигә бара торган. Менә 45 елдан менә бу 26 сутка бара да түгел бит ул. Әле бер җирдә булган эшләр. Менә теге корал бит инде тутарга да кызык, конечно, сөйләргә дә ни дигән тамак. Но барыбер илдә тынычлык булсын дигән, күкйөзе тыныч булсын дигән максат белән инде менә теманы без бетердек. Бу җир шары тынычлык символы күбәлгәченнәр белән. Кораллар шушында гына калсын или без тыныч булсын дигән мәгънәдә шушы әйтеп чыгып китәбез дип уйладык. Хәзер без Тукай районының Бакчасарай авылында урнашкан бөтен Татарстанга билгеле крестьян фермерлык хуҗалыгына юл тотабыз. Бу заманында Россия авыл хуҗалыгы министрында шаккат торган хуҗалык. Мондый шәп хуҗалыкны Америкада да, Канадада да күргәнем булмады дигән ул. Президент Рөстәм Миңнеханов исә әлеге хуҗалыкны агротуризм маршрутына кертергә боерган. Аның үзенчәлеге нәрсәдә соң дисезме? Хәзер беләбез. 1300 бузау асырыйбыз анда. Бузау. Икенче картада районында сарыкларны 1500 сарыклар аны 6000-га кирәбез. Хәзер әнә навесат, ашарнылар ясыйбыз анда хәзер. 18 киңгә, буйга 100 метр инде. Теге бөтен сарыклар сыйсынды. Мондан алып китәбез инде. Монда чисто не була. Дайылны сыерлар гына монда була. Заллар, сыерлар бөтен нәрсә. Сарыкка иткә инде алып китәме? Bu sarıklarda aslında mitkek kitayni. Bunda tozana bunda tavuklar 1500 toz bu yıl alıştırdı köpeyge indi. Yanarttık indi. İskiler indi var. Toz 1500 tavuk var. Teginde bu attayından da tegi buzavlar var indi tegi. İfortlar ana satıp bitirdik indi. 68 штук бар edi indi. Сыерларның Венгриядан не үшін кайтатканлыгын айтып кетесіз, не үшін Венгрия именно Венгр тұқымы? Венгриядан енді міне 2 партия қайтты. Қазір езда 26 сыйыр енді бізде. Бірінші партиялар бұзауладылар. 58 бұзау болды енді бізде. Қазір тағын бараз, мына тағын 66-ны алып қайтамыз енді. 300-ге еттіреміз енді. Niye diyene Vengirlerin Allah'ın tege esetle kübürek gireler. Kadir getirmene 30 litre gireler Allah tege. Her bir buzalardan sonra onlar tege seti ortalarında. İleriler ite şekleri de zoraya. Ne şu ne oldu? İş ötteginde atlar tozu bizim var, benim de atlarını parada kalındı. 16 at elitliler indi bizde. Bunlar var. Teginde еще бар, тяжелый веслар бар, мустангlar бар, башкетский бар. 48 штук бар, анда ерилер анда.
Дуслар, шуның белән безнең әйдә киттек проектының чираттагы чыгарылышы ахырына якынлашты. Дөресен әйтим, бу тапшыру өчен нәкъ менә Тукай районын сайлау юкка түгел иде. Чөнки ел ничектер күп еллар дәвамында Чаллы шәһәре күләгәсендә калып килгән кебек тоелды. Һәм безнең төп максат аның мөстәкыйль район булуын күрсәтү, мондагы авыллар, кешеләр, шәхесләр белән таныштыру булды. Миңа калса, без теләгебезгә ирештек. Килегез, күрегез, карагыз дуслар. Монда сезне һәр вакытта да колач җәеп каршы алачаклар. Сау булыгыз. Пока-пока.